Siz sağlar mısınız? Selam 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 dostlar. Efirde siz yaratkan, siz kütüp algan jırlağı kitap şırığı Hamanı alıp barıştı. Min Rifat Zaripov'tan selamlar sizge dostlar. Hem indi alıştırgısız bizning her vakitte bizning oyuncularını jır ülkesinde, müzik ülkesinde sınavşı benim yakın dost, benim yardımcı DJ Ayın dostlar. In the mix. Hem indi hem korku bilmez, ışanış bile, ümit bilen bizning jırlağı kitapşırına kelgen oyuncu yigitler, kızlarımız. Onlar bilen de tanışıp uzak ali. Birinci oyunçumuz bizning Aygül Hasanova. Aygül Hasanova, Kirov өлкәсе Нократ Аланы районы Иске Пенәгәр авылыннан. Белеме буенча тел белгече. Кияүдә түгел, Казан шәһәре Совет районының 8-нче гимназиясендә татар теле укытучысы булып эшли. Җырларга, шигырь язарга ярата. 2016 елны Яшьлек хисләрем дип аталган беренче клибын чыгара. Хыялы тормышта үз изен калдыру. Aygül, senin anketini qaragaч, сиңа шундый бер сорау бирим әле. Син инде тел белгече дигәнсең, шигырьләрдә язасың. Үзеңнең берәр шигырыңны безгә укып ишеттер әле. Бүген төштә күрдем сине. Хыялдагы яшьлек героем. Болыннарда чәчәк исе. Күбәләктәй очты уйларым. Бик зур рәхмәт, Алланың рәхмәтләре булсын шушындый матур шигырьләрең өчен. Әле синең шигырьләрең Алла теләсә укырбыз, белербез, якынрак та танышырбыз. Бик зур рәхмәт. Күчәбез икенче уенчыбызга. Икенче уенчыбыз Рамис Идрисов. Рамис Идрисов Свердлау өлкәсе Әтнә районы Әгыгыл авылыннан. 4 яшьтән җырлый, ләкин музыкаль белеме юк. Хыялы бу тормышта үз урынын табып, танылган җырчы булу. Минем конкурентларым юк, мин үз үземә конкурент ди Рамис. Кумирлары Филус Кахиров, Раяз Фасыйхов. Девизы һәр көннән ләззәт алып яшә. Рамис, синнән сорыйм әле. Син җырларга биергә бик яратасыңдыр инде, әйме? Әлбәттә инде. Кумирың кем синең? Кумир, хәзер Филус Кахиров, Илхам Шакиров, әлбәттә. Хайдар Бигичев. Алар булгач бик әйбәт, инде андый кумирларың булганда. Димәк, син дә дөрес, тугры, матур юлдан барасың. Уңышлар телибез сиңа. Рәхмәт. Һәм инде безнең өченче уенчыбыз Айгөл Фәйзелхакова. Айгөл Фәйзелхакова, яршаулы кызы, кияүдә. Әлеге вакытта банкта юрист булып эшли. Хобби җырлау, гөлләр үстерү. Хыялы тормышта үз урынын табу. Зур этләрдән курка, әти-әнисеннән үрнәк ала. Заманында 5 минут эчендә эш урынын алмаштыру дигән карарга килеп, 3 көн эчендә Чаллыдан Казанга күченгән. Айгөл кешелекле, гадел, тыныч холыклы, ләкин төшенкелеккә тиз бирелә. Айгөл, син хыялымда, тормышымда үземнең урынымны табу дигәнсең. Син әле һаман үз урыныңны тапмадыңмы? Әйе, мин һәр вакытта да эзлим үз урынымны. Һәр вакытта да төрле шикләрдә үземне гел сынап карыйм. Шулай гел эзләнеп торам инде. Ай, уңышлар насыйп булсын Рәхмәт. сиңа. Үз урыныңны табарга насыйп булсын. Рәхмәт. Бүгенгә синең урының шушы, яме? Рәхмәт. Уңышлар. 4нче уенчыбыз Зөһрә Ялакова. Зөһрә Ялакова Кукмара районы Ашбуж авылында туган. Казан медицина көллиятен тәмамлап, хәзер Төбәк-ара клиник диагностика үзәгендә шәфкать туташы булып эшли. Кияүдә, тормыш иптәше белән ул үстерәләр. Хобби җырлау, тәмле тортлар пешерү. Якыннарын югалтудан һәм этләрдән курка. Девизы артка борылып карамыйча, үкенмәслек итеп яшәргә. Зөһрә, бөтенесенә дә сораулар биргәч, әлбәттә сиңа да сорау бирмешә булмый. Менә иҗат белән, сәнгать белән, җыр, моң белән кайчан кызыксына башладың? Кайчан сиңа шушы илһам килде? Мин җыр-моңга бик гашыйк кешемен. Балачактан мин инде мәктәп елларыннан җырлап киләм. Балачактан. Әлбәттә зур сәхнәдә түгел. Менә бүген үзеңне зур сәхнәдә итеп үтми дияргә була. хис итә әле. Уңышлар телибез. Шулай булсын, барысы әйбәт булсын, дуслар. Инде уенчыларыбыз белән танышып беттек. Димәк, алар әзер, без әзер. Бездә беренче тур, дуслар.
Дуслар, birinci tur bizde bik көңелле, бик җайлы. Инде җырлау тапшыруын караган булсагыз, беләсездер дә бәлки, экран тора артта зур мотор булып. Хәзер шушы экранны сез генә күрәчәксез. Мин арка белән, арт белән торам. Шушы экранда хәзер төрле артистлар, шәхесләребез, җырчыларыбыз пәйда була. Татар эстрадасының артистлары пәйда булыр. Сез аларны танысагыз, урыннан кычкырмыйча мотор иттереп кул күтәрәсез дә, аның яки берәр җырын, яки кайсы яктан икәнен ничек тә булса миңа аңлатырга кирәк була. Исем, фамилиясын әйтәсе түгел. Аңлашылды? Җип-җиңел, гап-гади. Киттек. Компьютер, экран күрсәт әле безгә беренче шәхесне. Ага, Зөһрә. Бу мин аның җырларын бик яратып тыңлыйм. Ага. Бу җырчыбыз Теләче якларында туып үскән. Теләче якларында туып үскән. Теләчедән булгач, үземнең генә фаразны әйтәм, андан инде Марсель Вагизов Теләчедән, Венера Хатовнадыр. Юк, бу яшәрәк җырчы әле. Яшәрәк җырчы. Алина Сафиуллина? Әйе, Шулмы? 10 балл алайса сиңа. 10 балны алдык. Җегетләр, кызлар уенга килгәч оялып утырмыйбыз, каушамыйбыз, рәхәтләнеп, ачылып, иркенләп, җырын җырлыйбыз, биюен бийбез, рәхәтләнеп, күңелләшеп ялый итәбез, Алла бирсә. Һәм беренче урында ялыйбыз. Чираттагы икенче шәхесебезгә күз салабыз. Айгөл иң беренче кул синнән булды. Башкортстан якларыннан Ага. Иркеше, Иркеше. Вәсилә Фаттахова белән дуэты бар иде. Элек штат җырларыннан Бу җырчы ир. җырчыкшы. Ага. Син минем җанымның яртысы, кызыл розалар. Монда инде әйтмәсәң дә аңлашылды, чираттагыларын әйтмәсәң дә беләбез. Айдар Абый Галимов. Әйе. Шул. Шул. Айгөл 10 балл синеке. 10 балл синеке һәм күчәбез чираттагы шәхескә. Зөһрә. Бу җырчының туып үскән ягын әлбәттә әйтә алмыйм хәзер. Ага. Мин аның бик яратып бер җырын башкара идем. Кайтабыз да китәбез дигән. Кайтабыз да китәбез. Ничек әле ул? Кайтабыз әнкәй яныңа, яшәсәк тә читәбез. Кайтабыз да китәбез шул, кайтабыз да китәбез. Гөлназ Солтанова. Фамилиясын бутадыгыз. Сираева. Әйе, бик дөрес. Әйе, Гөлназ Сираева. Дөрес. 10 балл алабыз. Һәм карыйбыз чираттагы артистны. Ага. Иң беренче кул. Ул башкириякларынан. Хәзер нинди җыр бар әле аның? Безнең күп артистларыбыз Башкириягыннан. Күбесе әйе. Нинди җыры? Нина нина най, нина най, дина дина най, нина нина най, нина нина най. Тирән карията. Әнвәр Нургалиев. Һәм сиңа 10 балл. Молодец. Һәм карыйбыз чираттагы артистыбызга да күз салабыз, дуслар. Ага, Айгөл. Бу үзенең ире белән бергә иҗат итә. Иренең исеме Азат. Ага. Хатынныкы Газапмы? Юк. Менә монда хатыны. Рәсеме бит. Ире җырчы. Алар бергә тамада булып ташлыйлар. Ирле хатынлы. Иренең исеме Азат. Әйе. Әйе. Нинди җырлары бар? Җырының кие исемдә түгел, әмма клибында менә алар бергә яшь чакларын искә төшереп, әби белән бабай бергә яшь чакларын искә төшереп. Суга керәләр, судан чыгалар. Аңлашылды, Азат булгач, Азат һәм Алсу Фазлыевлар. Шулаймы? Дөрес. 10 балл синеке, 10 балл синеке. Дөрес җавабын, дөрес балларны алдык. Инде шуның белән безнең беренче турда ахырына якынлашты, килеп җитте. Күчәбез икенче турга, дуслар. Икенче турны башлар алдыннан мин кулыма үземнең шушы мотор папкамны алам да киләм Айгөл янына. Айгөл дә, Зөһрә дә, Рәмис тә, сез дә тыңлагыз әле. Икенче тур бездә безнең диджей Айон һәрберегезгә өчәр көй уйната. Сезгә җырны тыңларга, җырның исемен һәм җырчысының исемен әйтергә кирәк була. Шуны әйткәннән соң 10 балл сезнеке була. Айгөл, син инде артистларны беләсеңдер, җырчыларны танырсың дигән өмет белән тыңлыйбыз беренче җырны.
Остын барын онытма, ялгышмасам Булат Нигъмәтуллин җырлый. Дөрес, ялгышмадың Айгөл. 10 балл синеке. Бергәләп җырлыйк әле. Куй әле Айгөл. Ялгыз күтәрмәстән, авырлыклар килсә тормышта, янәшеңә басып иген куяр, якын кешең барын онытма. Шыннан да берсенә җавапны алдык, якын дусларны онытмыйбыз, тыңлыйбыз икенче җырны. Мөнир Рәхмәев түгелме? Бәлки Мөнир дә җырлыйдыр бу җырны. Безнең автор җырлары бар, ретро җырлар бар. Халык җыры. Халык җыры дөрес, халык җыры. Бу. Бу кигә ал булыйм. Шундый сүзләр генә. Шундыйлар да киләдер дә бит. Менә ничек дип әйтим икән инде. Менә сен җавап әйтә алмагач, җавап әйтә алмаган кеше нинди кеше менә? Җавап әйтә алмый. Димәк, ул Белми. белми, җыр ничек дип атала? Сукыр кеше ничек була? Белмим икән әллә, күрмим икән әллә. Дөрес, шул, белми дисең әллә, күрми дисең әллә. Айон, җырлыйк кой. Белми дисең әллә, күрми дисең әллә, үзем сиздермәгәч тә белми дисең әллә. Опа, менә бит, тартып сызып булса да инде йырып чыктык Айгөл, 10 балны куеп торабыз инде пока. Но чираттагы 3-нчесен тыңлыйк әле. Бүләк итәрмен барысын дигән сүзләр бар бу җырда. Ялгышмасам. Ялгышмыйсың? Бүләк итәрмен барысын. Бүләк итәрмен барысын дип атала буга ялгыш. Аталмый, алай дип аталмый сүзләрең. Менә бүләк итәләр. Кайчан бүләк итәләр? Кешегә кайчан бүләк итәләр? Бәйрәмдә, Бәйрәмдә, нинди бәйрәмдә? туган көндә. Дөрес, туган көн җыры. Туган көн җыры. Кем җырлый? Айдар Галимов. Син хитрый икән малай. Тыңлыйк әле, давай. Шырларымның иң нурлысы, таңнарымның иң нурлысы, күңелемнің барчасы, бүләк итәрмен барысын. Шуннан да Айдар Галимов булды. Туган көн җыры белән. Айгыр, сиңа рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә. Һәм миңа рәхмәт, әйме? Күчәбез икенче уенчыбыз. Рәмис, менә хәзер аңладың инде ничек җавап бирә икән, әйме? Белмәгечрәк торсаң, мин сиңа әз генә Айгөлгә ярдәм иткән шикелле ярдәм итәргә тырышырмын. Тыңлыйбыз беренче җырны. Эй, кара кыш, кара кыз, халык җыры. Молодец, афәрин. Омба. Айон кеттек. Ятларга бирү кая, ятларга бирмибез, сиздертмибез, тыңлыйбыз икенче җырны. Ага. Амес. Кем дип уйлыйсың үзең? Хәтердә түгел. Хәтердә түгел. Менә булар төркем, ул үзе генә җырламый. Үзе җырлый инде ул, но алар төркем, аларның исемнәре бар. Аларга менә күптән түгел генә аларның иҗатларына 25 ел булды. Пирамиданы шаулатып уздырдылар. Айфара. Айфара, дөрес. Җырның исеме хәтердә түгел. Җыры ничегрәксең? Алайса. Син үзең өйләнгәнме әле? Юк. Өйләнмәгән дә? Иртә әле. Иртәрәк. Менә өйләнәсең бит син бераздан әйм барыбер, Алла теләсә. Алла бирсә. Алла бирсә, Алла бирсә. Менә ул өйләнә торган вакыйга нәрсә дип атала әле? Той. Китәләк. Той, әйе. Җырның исеме? Той.
Туй гына түгел инде. Бүген той? Молодец, бүгін сенің той. Дұрыс, афарин. Жырлы ғалі бір ғалап. Бүгін сенің той, янәшәлә бүтән. Бүгін сенің той, сөюләрің шулмы. Сөюләрің шулмы. Шондай матур жыр. Тыңлайбыз үшінші жырны. Айдар Галимов екенін білем, вот жырның исімін тағын. Айдар Галимов екенін білесің? Ну вот жырның сөздерін вот қатырайым. Жырның сөздері керек түгел, жырның исімін әйтсе. Исімін. Мене онардан бәхет сұрамасын, нинди генә шәшәк атса да деп жырлый. Мене шулай бірден бәхет сұрамасын, нинди генә шәшәк атса да. Нәрсәдән шулай дейлер, нинди жырға сүзләрендә. Бәхет сұрама, нинди генә тур шәшәк атса да. Роза. Юк. Білмеймін. Ей, сен білмәсәң, мұна айонға қуя. Аппағалар юққа бәтік сұрама, сен ендігіне матур шәшәк атсада. Сен аштыма мені юратырға, юлларымда өйіріп алдын ятсада. Шыннан да шушындай жыр болды бұ. Мұның авторы Зөфәр абай Хайретдинов, башқарушысы әлбәттә Айдар Галимов та жырлады, Зөфәр абай да жырлады. Дуслар, біз жырлаукида, сіз де жырлаукида, дуслар. Шулай итеп, бізде икенче тур егетләрне, кызларны жыр өлкәсендә сынайбыз Айон белән. Айгел, ничек хәлләр? Яхшы, рәхмәт. Ой, яхшы булгач, минеке дә яхшы. Жырларны тыңларга әзерме? Әзер. Кеттек, беренчесен тыңлайбыз. Әллә нәрсә яфракларына. Дөрес, әйе. Әллә нәрсәләрнең шул сүзе, әйе. Синең дәргә әллә нәрсәләреңне. Шул әллә нәрсәләр турындагы жыр инде бу. Әйе. Әллә нәрсәләрдән нәрсә үрәм. Гүзәл Әхмәтова. Гүзәл Әхмәтова, дөрес, әйе. Дөрес. Жырның исеме? Сары яфраклар ди. Әйе. Әллә нәрсәләрен үрәм. Менә кызлар ки нәрсә була менә. Чәчләреңне Чәчләреңне үрәм. шулай ди шул. Менә нәрсә була менә башта. Тош. Ансы да. Ни? О, И, А, Б, В. Алтын балдаклар. Балдаклар түгел. Менә башта килә шундый алтын, шундый нәрсә диярлек. Алтын таш. Алтын тақиялар. Менә син уже кайнар инде, почти килеп җиттең. Җавап? Ай. Айон тыңлат инде. Алтын яфраклардан алфағырым, bu яфракларда минем мұңларым, bu алфақны күлі итсем сиңа, аңларсың йөрәк мұңзарым. Алтын яфрак дип әйттем бит инде мин. Яфрак түгел бит, алтын калфак иде, калфак иде. Ну, Айгөл борчылырга урын юк. Мин сиңа 5 балл булса да бирәм, яме? 5. Үзеңә рәхмәт, һәм тыңлыйбыз чираттагы икенче жырны. Басы нинди булыр микән? Кем җырлый икән? Нинди җыр микән бу? Саклану, Әйе. сакчы. Әйе, саклана күр дигән җыр, әйе, саклану турында җырчысы кем? Саклана күр хәүф хәтерләрдән дип җырлый. Кем җырлый әле шулай дип? Менә аның исемендә планета бар. Марс.
Юпитер деген тағы. Жыршы қыз бұл. Исемендә планета бар. Аның исеме? Шулпан. Юк, Шулпан йолдыз анысы. Әйе. Галактиканың исемен әйтергәме? Жыршының исемен әйтергә кирәк. Ай Алла. Астрономияда дип уйладың әллә? Әйт инде. Фамилиясы Шәмиева. Диләрә түгелме? Ай он пи-пи-пи-пи биттер әле. Ул түгел инде, ул түгел. Тыңлыйбыз, әйдә, ханнан. Саклана күр, хәвеф-хәтерләрдән саклана күр. Безнең хакларга яшәясың, тулы бәхетләрдә, тормыш рәхәт бергә Буларда ишеткәнең бар идеме? Кие таныш, булай җырын юк кебек. Жыры юк кебек. Әйе. Ну, Венера Шәмиева җырлыйдыр. Ну, инде җырның исемен дөрес әйттең, саклана күр дип, ансы өчен тагын бер 5 балл бирәм инде мин сиңа. Инде сиңа бирдем. Күмәм инде мин сине бу 5 баллга Алла теләсә. Тыңлыйбыз чираттагы җырны. Әле биргә. Әйе, шулай. Шабада күнә уйык. Янашым нигә быйык? Әйе, дөрес шул җыр, шабат Әйе. туйык дигән. Нинди кемнең җыры бу? Аны төрле артистлар җырлый инде. Төрле артистлар җырлагач, димәк бу нинди җыр була? Халык җыры. Афәрин, дөрес, халык җыры, шабата туйык. Айон кой. Менә кызып кына китәм, туктаталар җәмәгать. Шушында ачылып бетеп булмый. Айгөл, сиңа бик зур рәхмәт әйтеп, без инде күчәбез Зөһрә синең янга. Зөһрә, ничек хәлләр? Бик яхшы. Аллаһка шөкер. Каушыйсыңмы әллә? Юк, тынычландым, бар да яхшы. Тынычландык? Все, тынычлангач әйбәт, алай булган. Ну, монда тынычланып та бетәргә түгел, монда уйлап та утырырга кирәк. Тыңлыйк әле беренче җырны. Габделфәт Сафин, мин сине бирмәмен беркемгә. Ятла. Афәрин, афәрин. Дөрес. Бергә җырлыйбыз, дуслар. Мин сине бирмәмен беркемгә, бирмәмен бер кайчан ятларга. Кояшта җирдәме айдамы, язылыр сөюем хатларда. Шуннан да язылыр хатларда әле. Тыңлыйбыз икенче җырны. Резида Кадырова. Дөрес, Реза Кадырова. Бер түзәр әле җаным. Бер сүзсез. Тыңлыйбыз. Юлларында сиздә булмас, бер түзәр әле җаным, йөрәгемдә. Калмай инде тагын. Шуннан да кагылмыйча гына без өченче җырны да тыңлыйк әле. Минем бик яраткан җырчым Илназ Бах. Аңла йөрәгемне. Афәрин дип кенә әйтәсе килә. Бергәләп, дуслар. Аңла йөрәгемне, аңла йөрәгемне, үтенәм ялварам, каршы килмә инде. Каршы килмибез, дуслар. Biz икенче турның да ахырына якынлаштык. Каршы килмичә генә. Зөһрә, сиңа бик зур рәхмәт. Берничә рәхмәт. Тә сиңа ярдәм дә итмәдем, үзең йырып чыктың. Молодец. Һәм күчәбез 3нче турга, дуслар.
дуслар, бездә 3нче тур. 3нче турда без янәдән экранга әйләнеп кайтачакбыз. Безгә экранның ярдәме кирәк булачак. Инде хәзер шушы экранда төрле биремләр, төрле рәсемнәр пәйда булачак. Сезгә шушы рәсемнәрне карап, берләштереп, ниндидер аның җавабын, сүзен табырга кирәк була. Уйлар өчен бары тик 30 секунд кына вакыт бирелә. Озакка суза алмыйбыз. Әгәр сез әзер булсагыз, беренче биремдә ребус. Карыйбыз, җавапны әйтәбез кул күтәреп. Айгөл беренче кул синнән булды. Патша. Дөрес, патша, дөрес. Патша. Икенче сорау, игътибар белән укыйбыз һәм җавап бирәбез. Польшаның башкаласы. Хәзер Польшаның хәзер Ага. вспомню. Я мен беләм. Вспомни. Я мен беләм аны. Ну син белгәнеңне беләм мин. Әйтергә кирәк. 30 гына секунд вакыт. Җегетләр, кызлар, кайсыгыз белә әйтегез тиз. Польшаның башкаласы ул да булса Варшава иде. Кызганыч җавап булмады. 3нче сорау. Хәзер экраннарда танылган башкаручының танылган клибыннан кадр барлыкка киләчәк. Сезгә башкаручының исемен һәм җырның исемен әйтергә кирәк. Карыйбыз экранга. Зөһрә, беренче кул. Ялгышмасам, Булат Бәйрәмов һәм Ләйсән Гимаева. Матур сүзләр. Дөрес. 10 бал синеке. Һәм инде күчәбез 4нче сорауга. 4нче бирим астында сезне тагын бер ребус көтә, дуслар. Карыйбыз. Ага, Тамчы. Дөрес, тамчы. Капле, тамчы. Һәм соңгы 5нче сорау, дуслар, сезнең өчен тиз генә уйлыйбыз. Кемгәдер бу сорау 10 бал алып киләчәк, дуслар. Татар алфавитында ничә хәреф? 32. Ага. 39. Дөрес, 39. Татар алфавитында 39, урыслыкында 32 яки 33 Ничә? 33 әйе. Шулай итеп, дусларым, кадерлеләрем, акыллыларым, батырларым, матурларым дип әйттем әле мин дә сезгә. Инде безнең 3нче турда ахырына якынлашты. Хәзер кайсыгызның шушы уенда катнашып 3 турга да нәтиҗә ясап, ничә бал җыйганыгызны әйтер вакытта килеп җитте. Шулай итеп, Айгөл, син ничә бал җыйдым дип утырасың икән? Дөрес санаган булсам, так, 40. Дөрес, 40 бал синеке, Айгөл. Дөрес, 40. Рамис синеке? Басам 50. Дөрес, ялгышмыйсың, 50. Һәм Айгөл синеке? 40 түгелме? Түгел, 40 синеке. 40 әйе. Һәм инде Зөһрә синеке? 50-60 түгелме икән? 50 түгел, 60 синең. Дөрес, 60 бал. Менә хәзер белдегез инде һәрберегезнең ничә бал икәнен, дуслар. Тамашачылар да сезгә җан атып утыралардыр, карап утыралардыр. Хәзер, дуслар, тагы да рәхәт шундый. Сезнең өчен әзгенә катлаулы булган инде, үзегез көтеп алган, түземсезлек белән көткән 4нче тур килеп җитте. Ул да булса үзегезнең, безнең өчен, җырлау тапшыру өчен һәм инде безнең яраткан тамашачыларыбызга үзегезнең әзерләп килгән матур җырыгызны бүләк итәргә тиешсез. Ә инде караоке аппараты сезнең никадәр дә дәрәҗәдә дөрес һәм тигез матур җырлавыгызга бәяне ул куячак. Без карап кына утырачакбыз. Айгөл, синнән башлап җибәрәбез инде. Рәхим ит әле, чык әле, чакырыйк әле сине бирегә. Sine hisset
Афарин, Айгөл, бек зур рәхмәт шундый матур җырларыңны безгә алып килеп бүләк иткәнең өчен бек зур рәхмәт әйтәбез. Рәхмәт кенә әйтеп калмыйбыз әле, хәтта безнең караоке аппараты үзенең бүләкләрен, балларын да өләшсен. Карыйк экранга. Ничә балл? 78 балл күрсәтә безнең караоке аппаратыбыз. Бик әйбәт, бик күркәм. Балларны алабыз, тегеләрен кушабыз. Санап утырабыз, күпме җыелганын. Без ул вакытта Рәмис братны чакырып чыгарабыз бирегә. Ağla da bulut dağıla Tuğan usken jirler yağına Terezege şirtir de yangın Nerse eytir tuğanlarıma Terezege şirdir de yangın Nerse eydir tuğanlarıma Ağla da bulut dağıla Tuğan usken jirler yağına Terezege şirdir de yangın Nerse eytir tuğanlarıma Nerse eytsin birini bilmiyor Haberim yok benim yürekten Beni barışılatıp öttün Akayınlar bilemir enden Ağla da bulut dağıla Tuğan usken jirler yağına Terezege şirdir de yangın Nerse eytir tuğanlarıma Ağla da bulut dağıla Dağlar aşa avılıp yağına Terezege şirdir de yangın Nerse eytir tuğanlarıma Tuğan usken jirler yağına Terezege şirdir de yangın Nerse eytir tuğanlarıma Terezege şirdir de yangın Nerse eytir tuğanlarıma Rəhmət Молодец. Афарин, бик зур рәхмәт сиңа, Рәмис.
Менә шуннан да Илхам абый Шакировларны, Филүс Кахировларны тыңлавың юкка түгел, бушка түгел. Менә шулай матур иттереп безгә килеп, инде җырларны җиренә җиткереп башкарганың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Һәм инде аппаратта үз бәясен куймый калдырмас. Аныкына да күз салыйк әле. Менә бит. 93 бал, начар бал түгел, бик зур бал, иң зур балларыбызның берсе. Дуслар, жырлауки тапшыруы дәвам итә. Бездә инде дуслар үзләренең әзерләп килгән җырларын сезгә дә безгә дә бүләк итә торган мизгелләр. Айгел, рәхим ит әле, чык әле. Син безгә шулай ук җыр алып килгәнсеңдер инде. Әйе. Нинди җыр микән ул? Шәл бәйләдем халык җыры. Ох, әйдә әле, рәхәтләндереп сыздыр әле, шәл бәйләдем. Şəl bəylədim, şəl bəylədim, şəl bəylədim, şəl bəylədim, şəlimi tugərək tugəl, şəlimi tugərək tugəl. Ənə gidirgənnəyəm, lə ənə gidirgənnəyəm, ənə gidirgənnəyəm, lə ənə gidirgənnəyəm. Uçup varıp sileşirge, uçup varıp sileşirge, canımı kubelek tugel, canımı kubelek tugel. Enne gidirgənnəyəm, lə enne gidirgənnəyəm, enne gidirgənnəyəm, lə enne gidirgənnəyəm. Sigarı düşüm yegenge, sigarı düşüm yegenge, yazıp bular disinme, yazıp bular disinme. Enne gidirgənnəyəm, lə enne gidirgənnəyəm, enne gidirgənnəyəm, lə enne gidirgənnəyəm. Şəl bəylədim, şəl bəylədim, şəl bəylədim, şəl bəylədim, şəlimi tugərək tugər, şəlimi tugərək tugər. Ənə gidirgənnəyəm, lə ənə gidirgənnəyəm, ənə gidirgənnəyəm, lə ənə gidirgənnəyəm. Молодец. Әннә gidirgənnəyəm diyor Айгел. Әннә gidirgənnəyəm дигән сүз нәрсә дигән сүз әле ул? Эх, менә шулай иттереп рәхәтләнеп биеп алыйк әле дигән. Эх, шулай шул, дөрес әйе. Мин берәр хатын кыз исем әллә дип торам. Шаярам гына, шаярам, беләм, әлбәттә. Бик зур рәхмәт. Матур, дәртле җырны безгә бүләк иткәнең өчен. Инде бәяне дә карыйк инде бергәләшеп. Ничәне куяр икән? 77, 2 җиделек. Әйбәт бит инде, 77. Бик әйбәт баллар. Менә шушы әйбәт баллар белән сиңа рәхмәт әйтәбез дә. Күчәбез Зөһрә сиңа. Чакырып чыгарга сине. Рәхим ит әле, чык әле. Aşağın sokmakların uğrabı koytasım gile, oynabı üsken pişenilikte jilek jiyansım gile. Kuşağında irgelenip yıkılap gidesim gile, nişte pişken kolardı mağınan avız itesim gile. Enigayimnin kuşağında irgelenesim gile, uzun kara dolu manarın ürüp sütesim gile. Kuşağında irgelenesim gile, uzun kara tulumun arın ürüp sütesim gile. Yeşil boylarına düşüp suda yüzesim gile, keşkine bu
кайтып шаяны буласым килә. Иннәремә биштә разы булып кайтасым килә. Авылымның тауларында шана шуасым килә. Бузга каты бала шакка кайтып киләсем килә. Авылымның тауларында шана шуасым килә. Бузга каты бала шакка кайтып киләсем килә. Кара тулымнар үреп сүтәсем килә. Авылымның тауларында шана шуасым килә. Бузга катып бала шакка кайтып киләсем килә. Әнкәемнең кочагында иркәләнәсем килә. Озын кара тулымнар үреп сүтәсем килә. Авылымның тауларында шана шуасым килә. Бузга катып бала шакка кайтып киләсем килә. Бузга катып бала шакка кайтып киләсем килә. Бузга катып бала шакка кайтып киләсем килә. Фәрин бик зур рәхмәт Зөһрә сиңа. Рәхим ит утыр әле. Менә бит инҗинең шушындый балачак калып кайта торган җырлары белән безне дә балачакларыбызны урап алып китереп куйдың янәдән урыннарыбызга. Бик зур рәхмәт. Карыйк әле. Шушы матур җырга нинди бәя куелыр икән? Менә бит 75 бал бик әйбәт бал шулай ук. Бик канәгатьтерсең 75 кәйме? Шулай бит. Әлбәттә, мин дә канәгать булырым 75 бал куйса безгә аппарат. Инде дусларыбыз, барыбыз да үзебезнең әзерләп килгән җырларыбызны да инде безне карап утырган тамашачыларыбызга, якыннарыбызга бүләк иттек, җырладык, балларны алдык. Хәзер инде кайсыгыз ничәнче урында икәнен әйтер мизгелләрдә килеп җитте. Һәм инде дуслар, шулай итеп безнең 117 бал туплаган уенчыбыз 4-нче урынны яулады. Айгөл Фәйзелхакова. Айгөл, рәхим ит. Һәм инде 118 бал туплап 3-нче урынны яулаган кызыбыз Айгөл Хәсәнова. Айгөл, рәхим ит. Һәм инде шулай ук 135 бал иясе 2-нче урында безнең Зөһрә, рәхим ит Зөһрә. Һәм шулай ук 1-нче урынны 143 бал белән 1-нче урынны алган уенчыбыз Рәмис Идрисов авызларла йырлып китте. Бик зур рәхмәт, барыгыз да молодцы, барыгызга да афәрин дип кенә әйтәсе килә. Бер үк борчылмагыз. 4-нче, 3-нче, 2-нче урынны яулаган уенчыларыбызга да әлбәттә без бүләксез калдырмыйбыз. Ива мебель фабрикасы махсус сертификатлар белән бүләкли сезне. Рәхим итеп, кабул итеп алыгыз. Талдан ясалган нык һәм эксклюзив кул эшләнмәләре Ива мебель фабрикасында. Ива мебель – экологик чиста продукт һәм кабатланмас дизайн. Фабрика адресы Балтач районы, Янгул авылы. Һәм инде безнең шулай итеп 1-нче урынны яулаган Рәмис Идрисовка шушындый TMTV каналыннан махсус сертификат белән бүләклибез, достым, сине. Сиңа инде бу TMTV каналында үзеңнең иң яраткан матур бер җырыңны әйләндерү мөмкинчелеге бирәбез. Әле аның белән генә шикләнеп калмыйбыз. Сине карап утырган тамашачыларга бер-ике кәлимә сүз дә әйтеп итсәң, бик урынлы булыр. Беренчедән, әтиемә рәхмәтләремне әйтәсем килә, барлык катнашучыларга рәхмәт әйтәсем килә һәм барыгызга уңышлар. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Менә бит 3 кыз арасында катнашып, 1-нче урынны алдың, кызларга бирмәде өстенлекле. Дуслар, әгәр сезнең дә шулай ук безнең белән шушы ук сәхнәдә җырлау китапшырында катнашасыгыз, үзегезне сынап карыйсыгыз килсә, әлбәттә бернинди киртәләр юк. Бары тик сезгә безнең электрон адреска үзегезнең фото, видеоларыгызны, җырларыгызны гына юлларга кирәк. Ә без сезне монда түземсезлек белән көтеп калачакбыз. Рәхим итегез, дуслар.
Шулай итеп, һәр нәрсәнең башы булган сыман, ахырда була әкрен генә, ахырына якындаштык. Җырлап яшик, уйнап яшик, көлеп яшик, яратып яшик, дуслар. Yaratmağın bilen yarattırıp Uynamaşı zinhar hislerde Seni gene uyulim irtelerin Yıkım kaçtı uzun kişilerde Yaratmağın bilen yarattırdın Seyir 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 yarattı Senin işit özüme qaratımsın Gazap min amını yarattı Yaratmağın bilen yarattırdın Seyir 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 yarattı Senin işit özüme qaratımsın Gazap min amını yarattı Yaratmayım deyip özüngdeşmişe Yürüsünlük aman küttürüp Yaratmasan tutma beni beylep Yüreğimni esir ittirip Yaratmağın bilen yarattırdın Seyir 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 yarattı Senin işit özüme qaratımsın Gazap min amını yarattı Yaratmağın bilen yarattırdın Seyir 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 yarattı Senin işit özüme qaratımsın Gazap min amını yarattı Xəlli bəlki bir anlarsın Yürek davışını işitsen Bugün yaratmazsan yaratırsın Özlük sigenini sen bilsen Yaratmağın bilen yarattırdın Seyir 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 yarattı Senin işit özüme qaratımsın Gazap min amını yarattı Yaratmağın bilen yarattırdın Seyir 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 yarattı Senin işit özüme qaratımsın Gazap min amını yarattı Senin işit özüme qaratımsın Gazap min amını yarattı Gazap min amını yarattı